Hayırlı күн, hürmetli cemaat. Мен айтам, шушынан башлайм, яшел бит ул безнең татар халкының яраткан төсе яшел. Чуашлар мәсәлән сарыны ярата. Алар хатта Җөмһүрият байрагында да сары төс. Казак халкында күк. Менә анда бездә шул төрки халыкларда күк дип нитеп адашып китәбез кайсакта. Безнең Күги дигән йөрткән авыл бар иде. Хәзер дә бар инде, ул Казакстанда калды, күрше Казак авылы. Анда 38 елына безнең 8 шақырым көньякка авылыбыздан Алман, ягъни немешләрнең хуторы, шул хуторыннан күчергәннәр аларны. Шунда Күгигә, Казакстанга дип алар. Шул репрессия ясап, раскулачивание. Шунда Күги мәсәлән. Бездә күк чәй дип менә. Көк чәй, яшелне көк чәй дип. Шуны әйтәсе килә. Адашып йөрибез кайсакта. Теге әйтәләр, главный определиться в терминологиях дип әйтәләр кайсы кешеләр. Безнең зыялылар, ягъни интеллигенция. Шуны әйтәсе килә. Чөнки менә теге bir ягыннан кем яман сүз тәнкыйтьләп язмый, ул рәхмәт. Чөнки безнең кызу тормышта шундый ашыгышта кеше аңлап битерми, ул бит тыныч, шундый шартларда кеше тыңлап, шунда аңларга тиеш. Мин үзем мәсәлән шундый бар, җитмәгән җир, мин дә ашыгыч рәвештә тыңласам, аңлап җитермим дә кайсакта. Шуның шикелле, кем тыңлап аны аңлап, соңдан ашыкмыйча язса, үзенең фикерен, ул иң акыллы кеше инде, сабырлы кеше. Вот, нәрсә әйтәсе килә, җәмәгать. Гел менә Аллаһ Тәгалә кешене яратканда, адәм баласын аның миен иң югарыга куйган. Казак күрше бабай бар иде, менә шунда мин йөргәндә җәйк кенә әйтәләр, Макарагай әйтәләр, жақсыны жақсы деyə керек, жаманны жаман деyə керек. Шуның шикелле ул менә ми эшләргә тиеш. Теге миңа авылда бер урыс, мин анда тракторист булды. Мин мәктәп бетергәч, тамамлагач, әле нинди эшкә керәм икән дип уйлап йөргән чакта, кайда укырга керәм дип. Шунда миңа теге үрчә әйтмешле грузчик булып эшләдем, салам ташлык. Шунда юлда ашата мине. Ашказан гел эшләп торырга тиеш. Мин аңладым соңыннан. Ашказан түгел, ми эшләргә тиеш. Ми. Чөнки тормыш үзгәреп тора. Вакытында менә компьютерларга мин газетлар чыгардым, анда өйрәнә алмадым. Миңа әйттеләр, үзең компьютерың булмаса, син аны чыга ни өйрәнә алмыйсың дип. Шунасын Аллаһка шөкер, мин сатып алдым компьютер. Bir ярдәмчене алдым да, ул миңа күрсәтеп торды. Мин шулай өйрәндем. Шунасын видеолар, монтажлар ясый башлаган YouTube'та. Хәзер кызганычка каршы ул видео редакторны юк иттеләр дә, инде соңыннан яңаны ачтылар. Мин инде шуңа күрә әйтәм, кирәк тырышырга. Мин анда теге врезка диләр урысча, шуны ясаган идем. Теге ай булбулыммы? Ай булбулым. Әллә Габдулла Тукай туган телме? Бәлки ай булбулым булгандыр җыр. Педагогия университетында. Шуны инде анда алдыннан булды инде ни Татар Cinema International дип, мәсәлән, Presents дип, тагы нәрсә дип. Шунасын карасам, YouTube'та шул кисеп ташлаган да куйган. Шунасын мин уйлап торам, кем өчен мин тырышырга тиеш сыйфатын күтәреп. Хатта мин кайта мин әйтәм, түбәнрәк итсәм сыйфатын. Аны күренеп тора, минем эшем икән. Шул җәмәгать урысча әйтмешли вступление большое дип кирү сүз зуррак булды инде, озынрак, гафу итегез. Менә мин фикерем шундыйдан булган дип башлыйм дигән. Бүген урысча әйтмешли Татьянин день дип алар имеш. Святая Татьяна дипме, покорительница, әллә теге мин аны белмим дә инде. Чөнки совет чорында без аны уздырмыйдыр. Безнең һәр факультетның үз көннәре буладыр. Весна факультет дип атыйлар. Шунда безнең Большаков урамында 79 мәсәлән
математика факультетларын студентларды тұрадыр. Биология факультетінің журфак. Шунда мәсәлән бір вақытта бір шибәргіне қыз, мен аны білдім татар екенін. Тек ұялы бересің. Білесіз ме? Біз бір шартта тәрбиеленген, мәсәлән. Менә татар тұрмыш иптәшің Халәжевтің болсын, шулай деп. Ол мәсәлән біз белән оқыды. Бір татар қызы бұрып та қарамай, қайсы вақытта теге алар ойлый, әгәр дә мин бүтән халыкның телендә сөйләшсәм, шумар битсәм, шулар белән мине якын күрерләр, мин инде укымышлы дип уйлар дип. Минемчә, әгәр дә кеше укымышлы булса, зыял кер. Ул ике телне дә мәсәлән урысча әйтмешли, от зубов подсказывал, отскакивал мәсәлән. Ике телдә дә рәхәтләнеп сөйләшә. Әнә Америкадан килде, хатта Америка кушмашлыктың профессор инглиз телендә дә, татарча да сөйли. Biraz урысча да әйттем, юкмы, әйтәс килә менә. Туган телне ул әйтергә бүтән кеше. Нигә кирәк бездә алар? Бездә монда шәһәрендә менә каядыр тора ни хәтле мең татар, ул әйтә. Нигә кирәк миңа ул тел? Без шуны әйтәс килә. Шул әйтәсем килә. Кыз бер вакытта ишеттем мин анардан түгел. Без тулай торакта инде бер-берсеннән сер юк инде. Биология факультетында мин кырып йөрим. Марҗа кызларына инде кем белән сөйләшергә инде. Вот, шулар сөйли. Ул ди шул бер урыс егете белән йөргән ди. Кияүгә чыгасы килгән. Ата-аналары каршы булган ди. Кайсы шәһәрдән килгәнне белмим инде, чөнки бездә хатта Ирак шарыктан да, ягъни Дальний Востоктан да киләләр, кайсы ата-анасыннан ерак торырга дип, алар теге тәрбия нурлары булай әйтсәм инде уйнап, шаяртып тәрбия нурлары ата-анасын төшеп тормасын дип, шуңа күрә ераграк качалар. Безнең безгә укыган янда Хабаровстан хаттан бер курстамы бер кыз, мәсәлән, анасы Тихоокеанский звезданың баш мөхәррир урынбасары булган. Мин Сахалиннан кайтканда миңа самолетка билет алырга ярдәм итте. Шул әйтәс килә. Әйтәсем килә шул кыз турында. Инде ата-анасы тыйгач бу тыңлаган инде. Тыңлаган, үзе шибәр генә. Әйе, шулай булгач инде мин нәрсә инде анда бер баскычтан ул менеп килә, мин төшеп киләме? Мин татарча өндәп куйган, ул аптырап китте. Әллә сез татармы ди? Шулай. Мин инде аңладым, шу ата-анасы кушмаган бит инде. Беләсезме, әйтәс килә. Студент чагында кешенең проблемалары юк. Алай юк инде, бер булды. Балачак шикелле. Проблемалар юк. Шатланып йөриләр, шундый урысча әйтмешли, беззаботный период, время дип әйтәләр урысчалар инде. Вот. Менә тормыш авырлыгы төшә башласа, шунда кешенең сыйфатлары ачыла. Ничек кешене белмичә сыйфатларын ул менә ничек тормыш нитрә алып барырга белмисең аны. Ничә әйтәләр имеш студент чагында, әгәр дә нитсәләр, өйләнсәләр, ул имеш теге имтиханны уза имеш. Тормышка авыр бит анда студентларда, мәсәлән, тормышы алар имеш гомер буена бергә яшиләр. Юк, ничә тапкыр күрдем, айшып бетәләр. Хатта икенче тапкыр тагы өйләнәләр. Үземнең бер курсына әйтәсем килә алар. Шуны әйтәсем килә, айшып беттеләр, яңадан өйләнешеп. Икенчедән үз нәрсә дип әйтәләр инде? Ихтияҗмы, үз ихтияҗы белән ул теге урыс малайыннан айшмаган бит, ихтияҗы белән ата-анасы кушкан. Ул гомер буена урысча әйтмешли, нәрсә татарча әйтергә, урысы идеальный, урысча түгел чит илнең сүзенә инде бер. Идеальный булып улан гел истә кала ул. Бүтән яхшы истә кала. Чөнки алар гомер бергә күрмәделәр. Тормыш ничек инде ашыгып сөйлим, монда вакыт аз кала. Авырлык бергә кичермәделәр. Ул иң яхшы төстә, рәвештә анарга исендә кала. Син тормышта яман буласың, чөнки тормышта төрле нәрсә хәл була. Менә 10 минуттан күбрәк булса, мин ашыкмыйча бөтен аңлатып бирим. Дәвам итермен, бәлки Алла бирсә. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, исән сау торыгыз.